ир хакы дигән әйбер бар. Хатын-кызларыбыз ир хакын хаклыйлармы? Балаларыбыз бармы? Семья сайын 5-6 бала. Элек 5 метрга 5 метрлыйга әби, бабай, малай, килен 5-6 бала, 4 бәкәй, 1 бозау, 2 япас сыядыр ие. Бүген 200 квадрат метрлыйда әби белән бабайга урын юк. Мөселманнар гаиләсендә дә юк. Әби белән бабайга түгел, балаларга урын юк бит. Ничек укытырбыз, нигә ашатырбыз, Алла Тәгалә һәр бала ризыгы белән туа ди. Балаларыбызны үтермәз. Кая безнең балаларыбыз? Мөселманнарыбыз бар, намаз укучыларыбыз бар. Кая безнең балаларыбыз? Килене яки кызы 3нче бәбәйгә уза башласа, намазлыгы таутырган әби кычкыра, кайыкчы үстерәсең юк, кайтма ди. Шушымы безнең дине гыйлемебез? Ир хакы дигән әйбер дә юк. Әтияни хакы дигән әйбер дә юк. Әзрәк туган җир хакы дигән әйбер дә юк. Әзгенә телебезне тыйып, бер-беребезне шәйнәмичә торыйк. Ул да юк бит. Ул бит менә намаз уку, роза тоту, ул инструмент кана, ул безнең ахлагыбызны төзәтә торган инструмент. Менә кайсы кеше миңа әйтер инде ул. Менә Имам Газали да әйткән, белем бирүне дигән мәгърәҗ белән тәҗвидкә генә кайтарып калдыру шайтан гамәле дигән. Бүген мәдрәсә бетергән кешеләребез ничек итеп тормышымны матур итеп апарыйм, ничек итеп үрнәк байлап барыйм, ничек итеп хатыным белән матур итеп яшим дип гаиләсен кайгыртмый, теге Коръан укучының хатасын эзли. Бөтен белемебез кемнеңдер хатасын эзләүгә кайтып кала. Кая теге менә булар мөселманнар, хәтта без менә бүген намаз укый торган җегетләребез үз-үзләрен тотышы белән, гаиләгә мөнәсәбәтләре белән, эшкә мөнәсәбәтләре белән дингә каршы теге дин дошманнарына караганда да каршырак пропаганда апаралар. Әйтәләр, мөселманга бирмә, кызыңны бирә күрмә намаз укучыга. Бер хатын шалтырата миңа, малаем намаз укый башлады, җылыйм, әйтәм, ничәгә җылыйсың? Марша мине 8 мартта котлыйдыр, ел котламады ди, туган көне белән котлаган, син кафир дип әйтте, мин синең белән сөйләшмим дип әйтте. Ул бит инде миңа шалтыраткан шаны 40 подружкасына шалтыраткан бит инде. Менә без кай вакыт теге биткә үч итеп тун яккан шикелле, үзебезнең дөрес матур итеп тотмагыбыз аркасында мәдрәсә бетергән кешеләр дингә каршы пропаганда парабыз булып чыга. Шуңа күрә әз генә менә яшәү рәвешебезгә, менә кара, нинди матур мөселман гаиләсе белән намаз укыйлар, ничек матур торалар. Торабызмы соң гаиләдә тынышып менә, өлкәннәр белән. Әзрәк киленгә сабыр итеп торабызмы соң? Әз генә нәфесебезне чикли алабыз, нәфес буенча, нәфес артыннан чабу буенча безнең бит инде фәнишарылында язган. Булмасын нәфсебез безгә баш, без аңа үзебез баш булыйк. Яманлык җиңелсен дисәк, без яхшылык кылырга ашыгык дип. Менә нәфес артыннан куу буенча намаз укымаучылардан кай җиребез белән аерылабыз. Гайбәт сөйләү буенча намаз укучылардан кай җиребез белән, укымаучылардан кай җиребез белән аерылабыз. Менә бер вакыт шундый нисиләрләр, бер профессор зур кеше инде. Ринат Нәбиев сөйли, менә ди, как ни парадокс ди, революциядән соң бөтен зур имамнарның балалары атеист булып киткәннәр ди. Әйтәм, ул парадокс түгел. Шәмәрдан Габделвар хәзрәт әйткән, тиешле стадахалар апарабыз, яшәвебез, сөйләгән сүзебезгә туры килми, безнең балалардан кем чыгар инде дигән. Менә безнең дә бит инде генә яшәвебез сүзебезгә туры киләме? Менә мәдрәсәдә инде безнең, Аллага шөкер, бүген шәкертләребез дә күп, йөзләгән шәкертләр чыгарабыз. Укыйбыз. Әз генә менә кайсы кеше миңа каршыда килер, әмма намазлыгың тишелгәнче намаз укысаң да, елга 361 көн ураза тотсаң да, минем календарда төзәткәннәр 365 дип, елга 365 көн ураза тотып булмый. Корбан гаетендә 3 көн ураза, гаетендә 4 көн ураза тотарга ярамый. 361-дән артык ураза тотып булмый. Ел сайын хаҗга барсаң да, әти-әниеңнең дуасын ала алмыйсың икән, җәннәткә кирә алмыйсың.
Qатын ир хакын хакламый икән, җәннәткә керә алмый. Намазлыгыннан башын күтәрмәсә дә. Балалар менә кыямәт көнендә бит инде үтерелгән кешеләр үтерүчеләре каршысына килер ди. Ник моны үтердең дигәч, төрле сәбәп әйтерләр ди. Шул вакытта дөньяга туарга тиеш булып та тумыйча калган сабыйларның җаны китерелер ди. Һәм Алла Тәгалә әйтер ди, буларның ни гаебе бар иде. Күпме генә намаз укысак та, бөтенебезнең дә менә шушы сорауга кыямәт көне җавап бирәсебез бар. Әз генә менә шушы теге намаз укымаска димим, намаз да укыйк, ураза да тотыйк, яшәүебез дә менә шушы мөселманнарга хас булсын ие. Үз-үзебезне тотуыбыз да мөселманнарга хас булсын ие.